Şiiri güllemeler. Sağmısız muhterem radyo tыңлашы дусларыбыз. Бүгін біз Резида Мөхәммәтҗанова турында тапшыру алып барачакбыз. Резида Мөхәммәтҗанова 1961 елны Кыйгы районы Арсан авылында кояшлы җәйнең июнь айында дөньяга аваз сала. Бәлки шуңадыр да күңеле саф һәм шуңа аның шигырь җырлары яктылыкка, матурлыкка, ихласлыкка өнди. Һәр кеше сәләтле, тик шул сәләтне үстерергә, янәшендә аңлаган һәм шын күңелдән матур сүзләр әйтеп канатландыручы, һәр җирдә дә һәм кирәк вакытка туры килүе мөһим. Нинди генә булмасын, вакыт үзенекен эшли. Аллаһы Тәгаләдән беркем дә зур була алмый. Үзе әйтүенчә, эшемдәге тышымда беркемгә дә үч тотмыйм, аяк салмыйм, юха икейөзле кешеләрне җаным сөйми. Әкрен генә үз юлымны табып, кечкенә шелтәрәп аккан чишмә кебек яшәп ятам ди ул. Рәнҗеш салганнарга көзге гөлләрдәй гомерем, урыкмыйм һич салкынын, кышын да гөлдәй атармын, яшәр өчен хакым бар ди ул. Бу шәхес үзе композитор, үзе шагыйрә, автор, башкаручы да. Әкиятләре, хикәяләре, фантастик хикәяләре дә бихисап. 3 аудиодиск, 2 видеодиск, 3 шигырьләр, җырлар җыентыгы дөнья күрде. Үзе белгәннән алып, урманда, урамда, таулар башында йөрергә яраттым. Шомлы итеп җилдә шаулаган каеннар, печәнлектә кипкән үләннәр кыштырдавын, кошлар тавышын тыңлап, төрле төстә аткан сихри чәчәкләргә, төрле формадагы үләннәргә сокланып, бөҗәкләрнең кырмыскаларының тырышлыгына хайран калып, җиләк оясына күмелеп, җиләкләр җыеп, су буенда җырлап гөрҗдәләрне тап-таза итеп, пак итеп юкә мунчала белән ышкып юып, шелтәрәп аккан улакта кирләр чайкап, печәнлектә печән чабып, аны ясмалардан җыеп, күбәләргә өеп, бакча артындагы каен урманы агачлары белән бергә үстем. Алда әйтелгән һәрбер күренештән, шаудан, шомнан моң табып үстем. Шуңа үземне табигать баласымын дип йөртәм. Бәлки шуңа да минем көйләрем, шигырь әкиятләрем, хикәяләрем үзенчәлекле дип күрәм. Нурдай балкып торган шигырь җырларымда табигать матурлыгын, туган ягымны, әти-әниемне данлыйм. Мәңгелек саф мәхәббәт, мәңгелек рухи кыйммәтлекләр турында уйланам. Җырларым да, шигырьләрем дә минемчә философик мәгънәле, якты, хисле, матур караштан торган фикерләренә урын алган. Кешеләргә дава алырлык тирән тойгылар уятырга омтылам. Үземә генә хас, бай сыйфатлы, кыйммәтле бөеклекне ашарга тырышам. Бүген булмаса, иртәгә бу шигъри фикерләремне кешеләр аңлап, моң шигырьләремә юлдашларым күп булыр дип ышанам, ди автор. Хәзер Резида Мөхәммәтҗанованың берничә шигырен укып үтәбез. Күңелдә кояш уянды, авылым таң икән, гомернең матур мизгеле яшьлектә булган икән. Яфраклар язын ярала, тәүге мәхәббәт сыман, хисләргә уралып яшьлек, авылда төнне чыга. Гүзәл җир, нурың йөрәктә, каеннарың бигрәк тә, рәхмәт әти-әниемә, рәхмәт изге төяккә, моңнар салган йөрәккә, хисле иткән зирәк тә, табигатьтәй матур булу кирәк булган йөрәккә. Күз яшьләрем агып китте, шелтер җитез елгада, Ходай мине исән имен калдырды быелга да. Кулъяулыгым ышып китте, давыллы җил чыкканда, яңлышулар бик күп булды, җил кебек ашыкканда. Үтеп тә бара гомерем, җил җитезлеге белән, тормыш юлымда киселеп, кыскара бара каләм. Үткән еллар, үткән инде, ярсуларга карамый. Ходай биргән язмышыма зарланырга ярамый. Кайтарды мине бу җиргә. Нишлисең, үзе белә, яхшы яман эшләрне дә Ходаем күрә белә.
Салкын кышта язны көтеп, йөрәк талды. Бураннар бурычын үтеп, ерак калды. Саф яз җитте, жанлы бүре, яне шартлап, яшел яфрак, язны котлар, җырлар җырлап. Яздай бүген жаным бүре булып чыкты. Кояш нуры йөрәгемдә, кышны чыктым. Язгы иртә, назлы күркәм, моң агыла. Бер елга яшәрдем төсле, мин тагында. Тормыш кочагында җаным, гел яшеллек. Кыш кагылма, җанда һаман җырлый яшьлек. Тапшыруны җыр белән тамамлыйбыз. Лилия Рәсүлова башкаруында җыр. Резеда Мөхәммәтҗанова сүзләре һәм көе әниемнең яшь чагы. Укыды Резеда Җәгъфәр.